Siz nişik бию дөньясына килеп кирдегез? Әлеге сәнгать белән кызыксынуыгыз нәрсәдән башланып китте икән? Минем җитәкчем, менә гомер буе минем укытучым Ансария апа Кретова ул вакытны әниләргә Камал театрында биюләр куеп җөргән икән. Бер ярты ел узгач, кара әле Рузия, синең кызың миндә биеп җыри, килеп карап кит инде бер булса да дип шулай итеп көлдереп әйткән иде. Әни әйтә, астагфирулла, бу бала кайгына барып кергән икән дип. Шул бию шуннан башлангандыр инде. Биюче күп, биюче буларлык, артист сәхнәгә чыгарлык кеше әз. Казан хәзинәсе без бу минем ничек дип әйтим? Бу минем хыялым инде. Менә бара-бара биючләрне туплый, мин бары тик биюдән тора торган гына спектакльне куярга хыялланган идем. Һәм ул менә хыялым чынга ашты. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бүген халыкара бию көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан тапшыруыбызның кунагы Татарстанның халык артисты Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе Чулпан Закирова. Хәерле көн, исәнмесез? Бәйрәм белән сезне. Хәерле көн, рәхмәт. Әлеге бәйрәм көне сезнең өчен әһәмиятле көнме? Сез әлеге көнгә ниндидер әһәмият бирәсезме? Әлбәттә инде, бу бит инде биючеләр көне булгач безнең профессионал бәйрәм дип атала. Гомумән андый бәйрәмнәрне күптән түгел генә әле атап китә башладылар. Безнең өчен инде сәхнәгә чыккан көн, биегән көн һәр вакыт бәйрәм итеп кабул ителә. Бигрәк тә премьерлар көне булгандадыр, шулай бит? Премьер ул аеруча дулкынландыра, чөнки син бер кашан да белмисең синең сәнгатеңне халык тамашачы ничек кабул итер дип. Һәр вакыт ул имтихан, һәр вакыт ул бәяләү, шуңа да булмаганда тамашачы һәр вакыт төрле булырга мөмкин. Шулай итеп, һәрбер сәхнәгә чыгу минем өчен ул ярты гомер димәсәң дә бер яңадан туу бер үлгән шикелле диләр. Шулай да менә әлеге бәйрәм көнен сез билгеләп үтәсезме? Үзара коллектив эчендә генә әлбәттә уздырабыз, кичкенә генә бәйрәм итеп бер-беребезне котлыйбыз, бәлкем кай вакыт без җыелып утырабыздыр, үзара сөйләшәбез профессиональ мәсьәләләрне, чөнки тормыш дәвамында мондый кызу темпта булганда утырып рәхәтләнеп сөйләшергә дә вакыт җитми. Һәм әлбәттә инде тамашачылардан да котлау хатлары кабул итәсездер. Бу инде социаль челтәрләрдә. Тамашачы һәр вакыт язып тора, концертыбыз, тамашабыз узганнан соң без һәр вакыт җылы сүзләр ишетәбез. Безнең алар белән аралашу бара икән, алардан менә кайта икән сүзләре. Димәк, безнең сәнгатебез кызыксындыра. Һәм бу бик шатлыклы да. Әлбәттә, без бит инде шул тамашачы өчен генә эшлибез. Безнең иң төп шөгылебез, иң төп мәгънәбез, тормышымның мәгънәсе шуннан да. Әлбәттә. Чулпан Ринатовна, сез ничек бию дөньясына килеп кирдегез? Әлеге сәнгать белән кызыксынуыгыз нәрсәдән башланып китте икән? Килеп кергәнемне дә хәтерләп төгәл әйтә алмыйм, чөнки миңа калса мин һәр вакыт шул сәнгать дөньясында идем, әниләргә, әтиләргә, алар белән аларның профессиональ якларыннан карап, мин һәр вакыт театрда үстем. Шуңа күрә бию һәр вакыт минем юлым белән бер тигез барды. Инде төгәл килеп кергәндә ул вакытны беренче класс булгандыр, инде классташ кызым, без химиклар мәдәният сараенда янында яши идек. Шул мәдәният сараена ничектер мине яртып кирде дә, әйдә карап чыгыйк әле, безне биюгә чакыралар йөрергә дип. Һәм дә мин ничектер эләгеп калдым, ул инде аннары ташлап китте биюне. Бер ярты ел йөргәннән соң әтиләр белмичә дә калган микән, алар бит инде эштә көне буе. Минем җитәкчем, менә гомер буе минем укытучым Ансария апа Кретова ул вакытны әниләргә Камал театрында биюләр куеп җөргән икән. Бер ярты ел узгач, кара әле Рузия, синең кызың миндә биеп җыри, килеп карап кит инде бер булса да дип шулай итеп көлдереп әйткән иде. Әни әйтә, астагфирулла, бу бала кайгына барып кергән икән дип. Шул бию шуннан башлангандыр инде, биюгә мәхәббәтем. Күрәмсең, ниндидер чыгымнарым килешеп торган, шуннан Ансария апа мине үзе белән тарта солисткалар дәрәҗәсенә җиткерде, сәхнәгә чыгара башлады. Инде аннары Камал театрына Фәрит абый Бикчәнтәев мине
Асыл яр спектакленә чакырып, шунда бик күп биюләр белән бизәгән иделәр ул спектакльне. Шунда да туры килгәндер. Анда тагын икенче укытучымны очраттым, Фәнис Исмәгиловны, ул гомер буе театр, опера һәм балет театрында эшләп чыккан кеше. Соңыннан без аның белән ансамбльне бергә төзеп, оештырып күтәрә башладык. Менә шулай әкрен генә сәнгать өлкәсендә, бию өлкәсендә булган кешеләр белән очрашу мине адымнар саен биюгә тарта башлады. Сез бит инде әйттегез, Камал театрында да эшләп алдым дидегез. Менә театрда бию һәм ансамбльдә бию. Берәр нәрсәсе белән аерыламы? Аерыла. Театрда бию ул истәмә өлеш булып кына бара, ә инде безнең ансамбльгә килгәндә ул профессионал биючеләр үзләренең һөнәре һәм дә профессионал өлкәдә син бу һөнәр белән көн саен, көннәр буе шөгыльләнергә тиеш югары дәрәҗәдә. Бу бик катлаулы эш, үзенә бик күп физик чыгымнар таләп итә. Ялгышмасам, сезнең әниегез дә балетка тартылган булган, шулай бит? Анысы бик кызыклы момент. Әни гел сөйли, төшемдә гомер буе балет бийдем дип. Аның күрәмсең, кичкенәдән үк менә әбинең простыняларыннан тегеп, костюмнар тегеп, үзенә гел авылда чыгыш ясый идем ди. Аның менә табигый биючелек анарга бирелгән. Мин гел килдерәм, иң күбе әбигә бирелгән булгандыр ул. Чөнки аның әбинең аякларына, сыннарына карасаң, шункатлык сыгылмалы. Ул вакытта ул да бит инде мөмкинчелек кенә булмаган. Аның өлеше әнигә эләккән. Әнинең шункатлык балет, классик аяклары дибез без. Ә инде миңа инде әз генә менә оныкларга өлеш кенә эләгә диләрме? Шул миңа әбидән, әнидән әз генә калганы миңа эләккән. Әни гомер буе биюче итеп хис иткән үзен. Миңа калса драма артистына караганда да ул үзен биюче итеп хис итә. Аның сәхнәдә чыгып йөрүләре беркем өйрәтмәгән, беркем укытмаган. Хәтта үз вакытында алар инде Казанга конкурсларга йөри башлаганнар авылдан. Аны безнең балериналарыбыз күреп алып, чакырып та алган булган, училищега да алып килгәннәр. Әни әйтә, ул вакытны инде куркыта шәһәргә китергә ризалык та бирмәгәннәр, күрәмсең әби бабайлар. Шулай итеп, әнинең бию сәләте авылда күмелеп калган. Шулай да сез аның хыялын чынга ашыргансыз. Һәм ул моның өчен бик шаттыр дип уйлыйм. Бәлкем ул бик канәгать. Әлбәттә инде һәрбер сәхнәдә тудыру образлар, биюләр өстендә без аның белән бергә аралашып эшлибез. Чөнки әнинең ниндидер сизгерлеге бар бу өлкәдә һәм тәҗрибәсе инде артист буларак. Әни һәрвакыт шатлана, сокланып карый, биюләрне инде табигый бик каты ярата. Ансамбльгез турында да сөйләшеп китәсе килә. Сез ансамбльгә биючеләрне ничек сайлыйсыз? Һәм гомумән ансамбльгә эләгү авырмы? Бу бик катлаулы мәсьәлә. Чөнки менә безнең өлкәдә дә әйтәләр, биючеләр ул бик штучный товар. Булай биючеләрне күп чыгаралар шикелле, ләкин әлбәттә, биючеләр күп чыгарыла, ләкин араларыннан менә әйтәләр бит, биюче күп, биюче буларлык артист сәхнәгә чыгарлык кеше әз. Чөнки монда бит әле техник яктан гына түгел, укып кына биюче булып булмый, ул табигый булырга тиеш. Безнең укытучылар менә Мәскәүдә укыганда гел әйтә иделәр, Ходай Тәгалә башыңнан сыйпаса, булырга сиңа артист дип, биюче булырга, режиссер булырга, гомумән нык профессионал, искиткеч якты йолдыз булырга. Әгәр дә инде сыйпамаган, шунда артта гына 5нче рәттә бәлкем силкенеп йөрисең диләр. Сайлап алу ягына килгәндә бик җитди дәрәҗәдә без төрле сәнгать уку йортлары белән эшлибез, хореографик училищелар белән гел контактта. Мин үзем Ульяновскида, Самарада, Чаллыда, Казанда әлбәттә һәрвакыт экзамен председатель комиссиясы. Мин һәрвакыт май айы минем гел йөрүләрдә, гер карап йөрүләрдә мин үзем барам, шәхсән барам, сайлыйм, сөйләшәм, чакырам. Әле бит биюче аның осталыгында гына тормый, аның шәхсән мәсьәләләрен решәттәргә кирәк. Алар бит инде бүтән шәһәрдән күчү мәсьәләсе, яшь вакытта әти-әниләрдән килтү. Һәм шул бүтән төрле яктан сорауларны кабул итеп, алар өстендә эшләргә кирәк. Әгәр дә биюче шады икән, безгә төрле якта профессионалларны килешә икән, аның менә Казанга килеп, монда нигезләнү мәсьәләсе дә бик катлаулы.
Инде профессионал якка килгәндә, бит әле килеп кердем дә ансамбльгә биеп киттем дигән сүз түгел. Безнең ансамбльнең программасы шактый авыр, шактый катлаулы профессионал яктан. Һәм безнең һәр вакыт 1 ай, 2 ай вакыт уза, биюче кирип китә аламы безнең коллективка, безнең программага юкмы. Шундый менә ничек дип әйтәләр әле, Вакыт бирәсез испытательный срок була бит инде һәрберсенең. Без бит коллективта эшләү ул үзенчә бик катлаулы аеру дөнья. Монда синең төрле кешелеклек сыйфатлары да ачыклана. Һәм менә шунда эшләп китә аламы, юкмы кеше барысы да билгеле була. Кайвакыт укып чыккан бала, ул укыган була да, аның ялкаулык яклары да ачыклана. Чөнки уку бер, артыннан укытучылар җигреп йөриләр. Һәрбер хәрәкәтне чәйнәп, авызына каптыралар. Ә бездә бит инде ул армия белән дә мин туры китереп әйтер идем, чөнки монда режим, дисциплина. Әгәр дә күз алдыгызга китереп карагыз, бер сүздән 40 кеше тыңларга тиеш. Бу шактый игътибарны таләп итә. Әгәр дә кеше бу режимга кирип китә алмый икән, аның бию сыйфатлары икенче планга күчә. Менә халкыбызда шундый мәкаль бар. Бии белгәнгә бер тактада җитә, бии белмәгәнгә 100 тактада аз дигән. Сез аның белән килешәсезме? Ник килешәм, ниндидер бик билгеле шәхес әйткәнчә, менә зур театрларны булдыр була, аларга утлар, костюмнар, күп сәхнә эшләре, декорациялар тутырып була, ә театр юк. Ә менә урамга чыгалар да эш артист. Инде шунда театр. Ул бик шәхестән тора. Менә әйтәм бит, Ходай Тәгалә сыйпаган шәхесләрдән тора. Бию сәнгате бит инде ул шактый көч таләп итә дип әйттегез, түземлек, сабырлык таләп итә. Сезнең арган, туйган чакларыгыз буламы? Кайсы кешенең булмыйдыр. Була инде, әлбәттә, төрле чаклар була. Ул яктан әз генә сиземлек булырга тиеш. Әгәр дә артистларның эшләре күп булды икән, әз генә җибәрергә кирәк, әз генә аларны барлап, сыйпап, ничектер күңелләрен күреп алырга кирәк. Физик яктан нык авыр, чөнки көн саен атнасына 5 тапкыр 5-6 сәгать шөгыльләнәләр. Гомумән безнең профессия спорт профессиясенә тиңләп була. Ул шул спортсменнар, алар 20 ел биедә, безнең стажыбыз 20 ел гына, алар пенсияга чыга. Әлбәттә, аларның бөтен суставлары, бөтен мышцалары шулай ук таушала, шулай ук шундый дәрәҗәгә киләләр, күбесе операциялар ясый, шундый хәлләрдә бар. Кайберәүләре кызганычка каршы 20 ел биеп тә бетерә алмыйлар, төрле проблемалар аркасында китергә мәҗбүр булалар. Һәрберсенең сәламәтлеге үзенчә табигатьтән. Шуңа күрә бу бик сәхнәдә матур гына күренсә дә, бик катлаулы сәнгать эчке ягы. Татар халык биюенең киләчәге нинди булыр дип уйлыйсыз? Аны ничек үстерергә һәм ничек халыкка, башка милләтләргә дә танытырга? Менә бөтен дөньяда булган безнең чаралар бик мөһим бу якта. Чөнки менә федераль сабантуйлар, төрле татар мәдәният көннәре узган шәһәрләрдә әлбәттә халык тамашачы җыелып безнең бию сәнгате белән таныша. Менә бу популярлаштыру ягыннан бик зур өлеш кертә. Таныту өчен менә әгәр дә биюне куя торган режиссерлар, балетмейстерлар әз генә идеологически күбрәк масштабны уйлый башласалар, безнең татар халкы гомумән ул авыл хезмәткәрләре һәм чабатачылар гына булмаган. Бездә шулай ук Болгар вакытларында хәрби халкы да бик шактый булган. Без сугышларда да катнашкан. Ник безнең татар халкы менә гомумән бүгенге көндә авыл халкы мәдәниятенә гына кайтып калырга тиештер дип. Юк, әлбәттә, безнең татарда, Болгарда ханнарыбыз да булган. Анда да үз сәнгате үстерелгән. Менә шул тарихи әйберләргә нигезләнеп, аннары безнең үзебезнең дәрәҗәбез, татар халкыбызның дәрәҗәбез бар дип шуның турында уйласалар, гомумән үстерәчәкләр ул биюне, татар биюен.
Бездә бик техник яктан катлаулы элементлар бик күп. Гомумән без әйтер идек, татар биюен башкарыр өчен шактый осталык кирәк биючеләргә, техник осталык кирәк. Чөнки аякларда бик күп хәрәкәтләр, шул секундка, минутка урнаша торган бик күп хәрәкәтләр булырга тиеш. Шуның белән аерылып тора безнең татар биюе. Ул мәсьәләгә ул вакытта искә төшә Туфан абый Миннуллинның сүзләре. Менә ул вакытта мин биюләр куя башладым, безнең ансамбль барлыкка килде инде. Туфан абый бер чакырып алды да: "Кызым, менә безнең татар халкында бит тарихта бик шактый матур чакларыбыз бар. Син шуларны әз генә менә тартып казып чыгарып, менә шундыйрак татар халкы шундыйрак булган икән дип күрсәт әле" дигән шул сүзләреннән безнең Казаныма җиде капкасы дигән композиция килеп чыкты. Мин гомумән хәрби яктан күрсәтә башладым безнең татар борынгы халкыбызны. Аннары инде Болгар халкына багышланган композиция килеп чыкты. Әгәр дә әз генә күпрәк, зуррак итеп, масштабрак уйласаң, әз генә тарихны казып чыгарсаң, анда шактый күренекле моментлар бар икән безнең. Һәм бу сезнең Казан хәзинәсе спектаклендә дә чагылыш ала торгандыр. Менә барысы да шунда килеп тупланды. Казан хәзинәсе без бу минем ничек дип әйтим? Бу минем хыялым инде. Менә бара биючеләрне туплый, мин бары тик биюдән тора торган гына спектакльне куярга хыялланган идем. Һәм ул менә хыялым чынга ашты. Казан хәзинәсе гомумән иң беренче спектакль, әлбәттә без татарыбызның сәнгатенә багышларга булдык. Һәм анда безнең нәкъ менә башлангыч вакыттан алып бөтен җимтекләп җыелган тарихи моментларны без шул спектакльгә булдырдык. Ул спектакльгә режиссерны хәтта мин Мәскәүдән дә чакырдым. Бәлки кемнәндер моның белән ризалыш белдермәгәндер. Миңа читтән караш, читтән менә шундый идеология караш кирәк иде. Чөнки без үзебезнең менә өлкәдә генә кайныйбыз, бәлкем күп әйберне белеп тә күреп тә бетермибездер. Читтән караган режиссерлар алар бүтәнчә күрә белә, бүтәнчә ачыклый белә. Без менә бергә нәтиҗәдә бергә эшләп, кайсыдыр моментларны ул әлбәттә киңәшә иде безнең белән. Без анарга бу әйберләр татар халкына хас түгел, ә менә бу якта без ризалашабыз дигән мәгънәгә килә идек, уйга килә идек. Һәм бүгенге көндә Казан хәзинәсе дигән спектаклебез популяр халыкта популярлык таба икән. Димәк без дөрес юлда, дөрес юнәлештә эшлибез. Безнең анда борынгы гырыф-гадәтләре Болгар ханлыгы турында гына түгел, ә бүгенге безнең татар халкыбызның туй чагымларында күрсәтәбез. Туйда була торган гырыф-гадәтләрне дә ачыклап бирәбез. Үзенчә бик матур күренеш булып чыкты. Борынгы көннән бүгенге татар яшьләре сәнгатенә хәтле. Шуннан да ул сезнең бик матур спектакль. Аннан соң инде сез Бөек Ефәк юлы дигән спектакльгә алындыгыз. Монысы да шундый күрәмле. Әлеге идея каян килеп туды? Идеяларны менә мине бик тыңгысыз кеше диләр. Идеяларны гомумән әлбәттә үземезләп йөрим инде. Һәр вакыт миңа нәрсәдер җитми, мин гел эзләнү өстендә. Миңа шул ягы бик ошый. Чөнки бит сәнгатьтә безнең әдәбиятта әле шул хәтле күп ачыкланмаган, куелмаган, сәхнәләштермәгән әйберләр бар. Ефәк юлы ул үзенчә бик матур мөгъҗиза. Ул әлбәттә ул менә шулай ук Казан Болгар ханлыгы аша үтә торган юл иде. Менә шуларны бөтенесен утырып укыгач, ачыклагач үзем өчен, хәтта ике тарихи галим белән дә без берничә тапкыр утырып фикерләштек. Алар миңа менә шул элемтәләрне тизеп, җимтекләп аңлатып бирделәр. Менә шундый картинаны тизеп бирделәр. Мин шуны аңлагач, ничек инде бу матурлыкны сәхнәгә меңгерергә мөмкин түгел дип уйладым да, һәм үзебезнең хакимияткә мөрәҗәгать иткәч, алар бик хуплап кабул иттеләр. Аларга бик зур рәхмәт. Чөнки мондый зур проектлар аларның ярдәмсез булдырып булмый. Хәзер инде әйдәгез эшегезнең нәтиҗәсендә карап китик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Рәхмәт.
Бик матур бию, искиткеч костюмнар, әлеге костюмнар өстендә кемнәр эшли? Беләсезме, кайвакыт әйтәләр, ник сезнең костюмнарны кабатлап булмый дип. Әлбәттә, инде коллективлар безгә карый, ниндидер матур костюмнарны Кызыгалар. кабатларга тырышалар. Чөнки безнең костюмнар өстендә иҗади төркем эшли, 4-5 кеше. Әлбәттә, инде рәссам бар, яланган читтән яланган рәссам. Аннары керешәбез инде без, цехның технологлары, читтән булган консультантлар. Бөтенесе менә шул бергә кайный-кайный без ниндидер матур нәтиҗә китереп чыгарабыз. Костюмнарыбызны тегүче беренче көннән үк бер цехыбыз бар. Без ничектер үзебезгә хыянат итмибез, чөнки алар инде бөтен нечкәлекләрне, бөтен моментларны белеп бетерделәр. Шул хәтлек җиренә җиткереп эшлиләр. Аларның бик сыйфатлык ягыннан бик көчле костюмнары. Без бер-беребезне инде бер сүздән аңлый башладык. Киләчәккә нинди планнар белән яшисез? Киләчәктәге планнарны мин иртәгәге планнар дип атыйм. Менә иртәгә нәрсә эшләргә кирәк, шул була инде ул киләчәк. Әлбәттә, яңа проектлар өстендә эзләнәбез. Бүгенге көндә Ефәк юлыннан соң инде 3 ел узды. Хәзер коллективка яңа проект кирәк. Бүгенге көндә менә шундый уй бар, яшьләргә якынрак, яшьләрне тартыр өчен безнең сәнгатькә, гомумән халык биюләре генә түгел, мин хәзер Америка или Голливуд по-нашему дигән программа өстендә эшли башладым. Америка сәнгатенең беренче көннән үк мюзикллар вакытыннан үк бүгенге хип-хоп, стрит-джаз, бөтен негрлар культурасына багышланган, бәлкем 2 отделениедагы тамаша килеп чыгар дип өметләнәм. Шулай ук режиссер, рәссамнар, алар бөтенесе Мәскәүләр. 6-7 балетмейстерны чакырырга ниятлим, төрле төбәкләрдән, төрле стильдә эшләүче, чөнки һәрберсе үз өлкәсендә профессионал булган кешеләрне тартырга тырышам. Гомумән программа өстендә никадәр күбрәк кеше эшләсә, миңа калса шул кадәр кызыграк булырга мөмкин. Менә бит зур эшләр көтә сезне алда, без исә үз чиратыбызда зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Бүгенге көндә тагын бер яңалыгыз бар дип беләм. Ул да булса, сез хәзерге көндә Чулпан сәнгать үзәгендә эшли башладыгыз. Ул безнең өчен зур бәхет, зур яңалык дип әйтермен. Без аны 20 ел буе көттек. Ул ремонтны бүгенге көндә безнең базабыз, Казан ансамбленең базасы Чулпан мәдәният үзәген бик матур иттереп яңарттылар. Үзебезнең залыбыз бар хәзер, үзебезнең сәхнәбез бар. Шуның өстәвенә 4 репетицион залыбыз. Бу искиткеч зур бәхет безнең. Монда инде Казан бию ансамбле генә түгел, Казан шәһәр филармониясе нигезләнәчәк, балалар филармониясын ачып җибәрәбез. Гомумән президентыбыз әйтмешли, монда тормыш кайнап торырга тиеш дип. Барыгызны да кунакка чакырабыз, кадерле тамашачылар. Искиткеч матур залыбыз булды. Килеп күреп китергез. Чулпан Ринатовна, бик зур рәхмәт сезгә бүгенге тапшыруыбызга килеп ямьләндергәнегез өчен, сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Үзегезгә рәхмәт. Күрешергә кадәр. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да уңышлар теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Биеп, хәрәкәтләнеп яшик.